Көп балалы ауыр тұрмыш халінде қалған Оскаремлі ғойлерде тербиеленуші балаларға бірінші сыныфқа барушы 20 оқушыға мектеп керек yoraqlары, канцелярия товарларынан тұрған комплекттар салынған букчалар тапшырылды. Bu yılını dayında şulay uq məktəbdən tişlər üzərinin xizmətkərləri әлеге акцияда qatnaşırğa yardım ite, uyuşturğa yardım itəбез. Bu yılında mənə şunday ромашкалар ясадıq, күрәсində kişilər alla ромашкаларына, һәр ромашкаларның yazılған isimlər kimlərə verilә. Портфелләрне алуда Россия Федерациясы Дәүләт Думасы депутаты Руслан Гаджиев та ярдәм күрсәткән хәйрия акциясында район башлыгы Альберт Хужин да катнашты. Мәктәпкә кергәч, сезнең алдыгызда бик матур шундый менә мөмкинлекләр ачылар. Җырларга өйрәтәләр, укырга өйрәтәләр, язырга өйрәтәләр. Спорт белән шөгыльләнеп, спортсменнар булачаксыз күбегез. Шуңа күрә бик кызыклы һәм бик җаваплы вакытта керәсез. Һәм ул сездән генә тырышып, әнигезне тыңласагыз, укытучыгызны тыңласагыз, сезнең барысы да бик шәп булып чыгачак. Хәйрия акциясында Мөслим электр элемтәсе үз елы җитәкчесе Марсель Әхлиев та катнашты. Бу көнне ул 6 балага мәктәп кирәк ярaqлар салынган портфельләр бүләк итте. Хорошее мероприятие. Каждый год мы тоже стараемся участвовать в этой акции и надеемся, что никто не останется в стороне. Хәйрия акциясе 25 августка кадәр дәвам итәчәк. Аның барышында 160 балага портфельләр, уку кирәк ярaqлары, мәктәпкә киемнәр алу өчен район кибетләренә сертификатлар тапшырылачак. Лилия Шәймиева, Динар Нуртдинов, Мөслим телевидениесе.